Якыннарга сөйләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, Җан дусларга моңнар өләшеп. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Дөнья студиясе бүген Буада кунакта. Инде танып өлгергәнсездер, безнең бүген тапшыруыбызның героинясы, кунагы, язучы, шагыйрә, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасе, Каюм Насырый, Гомәр Толымбай исемендәге премияләр лауреаты, Яраткан шагыйрәбез, язучыбыз Гөлнур апа Айзәт. Гөлнур апа, хәерле көннәр! Хәерле көннәр, Гөлназым! Кояшлы матур көннәр белән! Шундый яратып, шундый теләп, шундый сагынып килдек без бүген сезгә. Мин дә сагынып көтеп алдым бит! Әйе, чөнки без сезнең иҗат белән яшибез. Матур шигырьләрегез белән, матур хикәяләрегез белән, әйбәт повестьларыгызны укып, шатланып, шуннан көч һәм дәрт алып яшибез. Гөлнур апа, Иң беренче шигърияттән башлыйк әле. Менә шигырь сезнең шигырь, кайчан башлана ул? Менә Яшәү яме дигән җыр белән башлап киттек бүгенге очрашуны, әй бит. Менә минем нинди генә авыр вакыт булсамы, рәхәт вакыт булсамы, иң беренче менә шушы юллар, Яши алсаң иде гомер буе. Нәкъ менә шушы сүзләр башыма һәм телемә килә. Гөлназ, ул бит шигырь уйлап утырып, языйм әле дигәнгә тумый. Тормыш үзе яздыра. Аннары шигърият, шушы язу сәләте ул Аллаһымның зур бүләге дип саныйм мин аны. Ул Аллаһы Тәгалә биргән бүләк буларак, мин аны башкаларга да бирергә тиеш, өләшергә тиеш. Бүләктән өлеш чыгару үзе шатлык бит ул кешеләргә. Ә гомумән яза башлавым ун яшемнән, Гөлназ. Ун яшемдә беренче шигырем менә Муса Җәлилгә атап чыгарган шигырем конкурста җиңеп, Сабантуй ул вакытта Яшь ленче газетасы, анда басылып, Казан Кремль. Мәрмәр һәйкәл тора. Җил иркәли аның күкрәген, Тоя йөрәк, нәфрәт белән тулы Шагыйрь җырларының күкрәвен. Миллионнар килә шагыйренә, Баш ияләр мәрмәр ташына. Мин сокланам, Муса җырын җырлап, Шат яшәгән бөек халкыма. Бу ун яшьлек баланың менә Шуны шигыре. хәтерлисез, Гөлнур апа? Хәтерлим шуны. Төнне белә уятып сорасалар да, аңа бит инде хәзер менә 52 ел үткән. Ә күңелдә менә иҗатка, шигърияткә алып кереп киткән шушы беренче шигырем. Менә сезнең нәселдә бармы шулай иҗат уты белән янучылар? Бар. Менә шигъри сәләт миңа әтиемнән күчкәндер ул. Әти безнең бик матур шигырьләр яза иде. Шаян такмаклар, сәяси шигырьләр яза иде әти. Әнием дә яза. Дәвәнкәм такмаклар, мөнәҗәтләр чыгара иде дәвәнкәем. Дәвәнием дә шушылай. Һәрвакытта да менә алар дини як белән бергә шушы Иҗат ягын бергә алып баралар ие. Аннары нәселдә безнең бик күп уен коралларында уйнаучылар. Менә мин санап чыгарган идем, кубызда уйнаучылар җидәү, гармунда, баянда уйный белүчеләр егермедән артык шәхес. Ә шигърият өлкәсенә килгән такмаклар, мөнәҗәтләр чыгарган кешеләр һәм язган кешеләр җиде кеше шулай ук. Гөлнур апа, менә сез бит әле шигырь генә түгел, аңа көй дә саласыз. Менә бу Яшәү яменең көен дә сез үзегез иҗат иткән бит. Әйе, ул менә искитмәле хәл инде. Ул минем теге үлеп терелгән вакытта мине аякка бастырган җыр бит, Гөлназ. Менә шушы авыр халәттән, инсульт булгач, абаланып барып, тәрәзәдә улым калдырган розаларны сыйпап, шунда көйләп килдем мин дә караватка. Аннары утырган килеш көе чыкты аның. Как раз ул юбилей елы мие бит инде, 50 яшь була торган. Кайткач, баянны тартып карадым. Баян белән уйнап инде, элегрәк инде күбрәк уйный идем баянда, хәзер Соңгы елларда бик уйнамыйм инде. Ай, Гөлнар апай, бик Менә булган кеше сездә. шушы Яшәү яме җырын беренче тапкыр юбилеемда 100 укучым белән бергә җырладык. 100 укучым да катнашып, биеп, җырлап. Аннары инде аны менә Сиринә ишетеп алды. Сиринә аны бөтен дөнья татарларына танытты Әйе, инде. әйе. Ә хәзер инде 18 ансамбль җырлый. Менә. Йөзләгән-йөзләгән кешеләр миңа һәр көнне Видеолар җибәрәләр. Әйе. Ул менә халкын күтәреп алды, аны яшәүгә гимн кебек диләр инде. Мин дә шулай дип әйтер идем, Бәлки Гөлнар апа. шулайдыр. Яши алсаң иде гомер буе, Җан сөйгәнең белән бергә. Яшәү матур, яшәү шундый матур. Гомер юлын җырлап үтсәң иде, Узмасын тик Юкка көнләшеп. Яшәү матур, яшәү шундый матур, туганнарга сөю өләшеп. Бәхет бирә һәм бәхетле булып, үткәннәргә бер дә карамый. Бәхет бирә һәм бәхетле булып, үткәннәргә бер дә карамый. Гөлнур апа, менә ничә шигырегез бар бүгенге көндә, исәпләп карагыз бармы? Эй, бик күп инде, Гөлназ. Ул китапларга язылган кергәннән санап караган идем мин. Анда где-то бер өч, 2000 ярымлап бар инде. Аннары теге күчмәгән аерым ноутбукта саклана инде минем файлларда. Мин бит аны туплап та бармадым баштарак. Ә менә җырга әйләнгән шигырьләр? Җырга әйләнгәннәре 500 дән артык. Җырга әйләнгәннәре, үзем көендә иҗат иткәннәре 24. Калганнары инде менә төрле композитор, 60лап композитор белән иҗат иткән идем мин. 100гә якын төрле җырчылар белән. Аларны инде менә Саф чишмә дигән китабыма да керттем, бер истәлек булып торсын дип. Әле җырлар, тагын яңа җырлар күп яздык, иҗат ителеп тора. Дөньяга чыгасы җырларыбыз бик күп. Бик рәхмәтлемен композиторларга һәм җырчыларга да. Клиплар эшләнеп тора. Иң күп менә просмотр дип әйтик инде, бик күп карау җыйган Бәхет кошы дигән клибыбыз бар безнең. Балалар да төште янда. Аның өчен мин менә Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Фәезовичка, Мифтаховка да бик рәхмәтлемен. Шушы Бәхет кошы 2070ләп, 2270 меңнәп просмотр җыйган клибыбыз, әйе, бик күп халык яратып карады аны. Һәм гомумән, ничектер шушылай җыр дөньясына үзеннән-үзе кереп кителде инде. Гөлнур апа, менә хәзер берәр җыр җырлап кит дип әйтсәм, кайсы җырыгыз күңелгә килә? Иң беренче җырымны җырлый алам. Әйдәгез. Ирем армиядә чагында, ирем Калининградта хезмәт итте. Мин Кырыксадакка завуч итеп җибәрделәр. Шушы мәктәпкә көн дә җөреп эшлим. Багана арасын санап барам. Анда 102 багана иде безнең авылдан. Ул багана, багана арасы саен җырлап бара бара барып җитә идем. Мәхәббәт юлларыннан дип атала ул. Ятлар сөйләсә сөйләсен, кем кемнең сүзен тойган, синең исемең йөрәккә мәңгегә уеп куйган. Бер әйләнеп кайтыйк икәү мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Бер әйләнеп кайтыйк икәү мәхәббәт юлларыннан. Син дә азат, мин дә азат, көнләшү утларыннан. Ул инде теге җырлап баргач тизрәк тә барлап бит әле. Әйе. Һәм шушы җырны Азатка мин ишеттергәнче радиодан ишеттергәннәр. Анда татарлар да хезмәт иткән Калининградта. Ә бу Курай радиосында Рафаэль Латыпов чыгарды аны. Шуннан Курай радиосыннан кара ди, Азат дип җырлаган җыр ди, Гөлнурныкы дип әйттеләр ди. Син җыр яздыңмы әллә ди, Азат хат килде миңа. Менә шулай иттереп, шундый беренче җыр. Ана син син дигән җыр язылды инде. Күп инде алар, әни куллары, әниемә дигән. Республиканың кайсы популяр җырчылары? Менә иң беренче, иң беренче бик халык арасында хәзер дә хит буларак кабул ителә. Ул сепарат әйләндергәндә язылган җырым Язмыш җыры. Ничә еллар үткәч, онытылып беткәч. Очраштырдың нигә, эй язмыш? Ул төзелгән яра инде тагын яңа. Күзләреңдә җавап көтү сагыш. Ул төзелгән яра инде тагын яңа. Күзләреңдә җавап көтү сагыш. Эзлим сүзләрне эзлим. Ни дип җавап бирим? Язмыш моны ничек аңларга? Инде гомер үткән, без бүтәннәр икән. Син бит минем яшьлек хатамла. Инде гомер үткән, без бүтәннәр икән. Син бит минем яшьлек атамла. Хәфифәт Сафин Мин җырлый бу торган җырны җыр. Гөлнар апа искә төште, Татарстан радиосында эшләгән вакытта гел Әйе. куядыр инде Әйе. Яшел Ой, Татарстанда. рәхмәт. Менә ул вакытта ук яраткансың Әйе, икән иҗатымны. әйе, бик яратадыр инде бу Әйе, җырны. бик матур җыр, менә аны яраталар. Аннары соң Вил Усманов башкара торган Татарстан радиосында Юллар дигән җыр бик матур, ул, ул язган җыры бик популярлык казанган иде. Менә шушы мәхәббәт юлларыннан Рафаэль дә, Илсаф та, Әлфинә җырлый торган Язмыш җырын да бик халык яратып кабул итте. Соңгы елларда менә шушы Яшәү яме, аннары Сиринә җырлый торган Моңлану җыры. Моңланмыйча Узып буламыни бәхет белән сагыш арасын. Менә җөрәкне айкап ала торган җыр инде ул. Аннары мин карап карыйм, гел теге такмак җырларым юк икән минем. Гел моңлы, үзәкне өзеп ала торган җырлар икән. Күңелгә кереп утыра торган. Әйе, әйе. Дини җырлар да бар, Көчле бул дигән җырым бар менә, клип кебек эшләнгән инде. Алмагачлар, ел фасылларына караган, Яңа ел турындагы җырлар да, Тәүге мәхәббәт һәм менә соңгы вакытта бик яратып тыңлыйм, Мөдәррис Газетдинов белән язган җырыбызны Рөстәм Закиров җырлый, Эзләдем дигән җырым. Бик матур ул җырда. Әле Альфрид Якшәмбитов белән Яңа алты җыр иҗат иттек. Менә киләчәктә. Әйе, яңа хитлар күп булачак. Әйе, әйе, менә аны Туган нигез, Туганнарым дигән җырлар. Фәрит Фәйзович белән 37 җыр яздык. Магданов менә Сәйдә клип төшерде, Хәерле иртә дигән бик матур җырыбыз. Җомга көнен гел шушы җыр белән клип белән башлап җибәрәм. Кайсы темаларга күбрәк басым ясыйсыз? Кайсы темаларга шигырьләр күбрәк языла? Туган як, туган җир, мәхәббәт, әти-әни? Алай аерып торганым юк, Гөлназ. Мәхәббәт темасына да язам мин. Ну, күбесенчә тормыш, сәяси тормыш, фәлсәфи шигырьләр күп туа минем. Чөнки яшәеш бит ул гел теге мәхәббәттән генә тормый. Тормышны тартып бару өчен аның бөтен җегәрен, аның арбасын тартырлык кешең булырга тиеш бит. Әлбәттә. Дәрманың булырга тиеш. Һәм син, мин яратам, син яратасыңмы, син карадың, мин карадыңмы дип кенә тормыш бармый бит. Бармый. Ә һәрбер язган шигырьнең фәлсәфәсе, менә Фәнис абый Яруллин әйтә иде, Тормышның аның каймагы булырга тиеш, шигырьнең дә каймагы булырга тиеш тормыштагы кебек дип. Шуңа күрә фәлсәфи шигырьләрем дә күп, тормыш турында уйланып язган. Һәм төрле темага. Балалар темасына язылган. Әле менә киләчәктә бурычым бар, ике оныгыбыз бар бит безнең. Данияр белән Азамат, идеал улыбызның уллары инде. Ала икенче оныгыбыз татарча шигырьләр укырга бик ярата, конкурсларда да катнашкалый. Менә алар өчен махсус Кунакта дигән Балалар шигырь шигырьләреннән торган китап чыгарырга хыялым бар әле минем. Насыйп итсен Ходай Насыйп Тәгалә итсен, менә. Гөлнур апа. Чөнки мәктәптә очрашуларга, балалар бакчаларына күп йөрим мин һәм шушы очрашуларда укыр өчен балалар шигырьләре күп кирәк бит инде. Менә синең әсәрләрең кайсы вакытта туа? Тормыш зур, бакча зур, өй зур, аңа бит вакыт та кирәк. Мин тургай. Мин үземне шулай дип атыйм. Иң яраткан кошым да тургай минем. Кеше сандугачны ярата, сыерчыкны ярата, мин тургай яратам. Ул үзе кечкенә генә, күренми дә, күктәи бит, ә тавышы нинди моңлы. Менә мин дә шулай кечкенә генә бит мин, зур түгел. Ә әйткән фикерем зур булса, миңа ул иң зур бүләк инде. Гадәттә иртәнге якта туа. Ә проза әсәрләрен кич белән инде иремне яткызгач язам инде мин, чөнки аңа бер-ике сәгать вакыт кирәк. Ә шигырьләрне бакчада җөргәндә дә яза алам мин, чүп утаганда да яза алам. Элек балалар үстергәндә, балалар тирбәткәндә дә яза идем. Кул монда бәйли, күңел җырлый, аяк бишекне селки, бишектә үсте инде безнең балалар. Менә шул планда да туа иде. Ә иң иҗат итәм күп кыш көне, чөнки мин кыш кызы. Мин бит февральдә туган. Әйе. Менә җәй көне авыррак иҗат ителә. Матурлык күпме булса да, кыш көне кышкы аклык, сафлык, шушы яктылык мине иҗатка тарта. Күбрәк. Әйе, күбрәк. Кыш көне күбрәк язам. Гөлнур апа, менә син иҗатыңнан канәгатьме? Юк инде, нишләп канәгать булыйм? Канәгать, иҗаттан канәгать булгач, киләчәктә син яза алмыйм дигән сүз Өч бит инде. китапны берьюлы язып булмый шулай бит. Әйе, булмый. Гөлнур апа, сез Апаста тугансыз, Буада гомер итәсез. Буаны данлап язган шигырьләрегез дә шактый Ой, бит. бик күп, бик Әйдә күп, шуның берсен. бик күп. Укучыларыбызга Буа тәкъдим итик. туфрагына кем килсә дә, бу мөхтәрәм дуска ни әйтим, күп гасырлык акыл сандыгының үз хуҗасы минем милләтем. Буам минем, изге туфраккаем, күңелемнең моңлы бишеге, кояш сыман балкып каршы ала үзенә килгән һәрбер кешене. Чишмәләре суын эчеп туймыйм, саркып чыккан нинди туфраккан. Буа минем, горурланып яшим булганлыгым өчен бу яктан. Менә Буадан тумасам да, мин бит хәзер 38 ел шушында Буада үземнең мәхәббәтем белән тормыш тартам. Ике балабызны үстердем. Шушында бөтен усаллыкка өйрәндем, тешем, тырнагым белән ябышып тормышны тартырга. Мин монда бишәр-алтышар гектар чөгендерен дә эшләдем. Өчәр бәрәңге бакчасын да утадым шулай бит. Бишәр олы терлек тә асрадым. Казын да җылкыган. Бөтен авыр. Өчәр көн көтү дә көттем, Гөлназ. Менә бөтен Буа мине чарлады ул шушындый тормышның. Әгәр дә мин Буага килен булып төшмәгән булсам, бүгенге сынауларга мин түзә алмаган булыр идем. Гөлнур апа, менә сезнең иҗат белән Татарстан матбугатында укып, танышып барырга була. Журналистлар сезне ничек эзләп киләләр? Мин бит хәзер заманадан артта калмыйм инде, яшем барса да. Соцчелтәрләрнең бөтенесендә дә бар. Анда постлар куям, һәр көнне булмаса да, кайсыберсенә Инстаграмга көн дә куям, Контактка инде кайчак көн аралаш та куям. Менә шулай танышабыз. Бер дә күрмәгән кешеләр дә иҗатымны якын итеп, Балтачтан да киләләр, Яшел Үзәннән дә киләләр, Сургуттан да киләләр, Оренбургтан да киләләр. Димәк, татар дөньясы сезнең әсәрләр белән яхшы таныш дип чын күңелдән әйтә алабыз, шулай бит? Әйтә алам. Чөнки Контактта мин сезнең әсәрләрегезне укып барам. Шундый рәхәт, җанга рәхәт. Күп китаплар авторы менә хәзер. Һәрберсе аның миндә бар. Чын күңелдән әйтәм, шундый рәхәт, җанга рәхәт бирә торган әсәрләр. Иң кызыгы, иң әйбәте, менә аларның әсәрнең дәвамы бәхетле булып бетә. Шулай. Без бит инде нәрсә булыр, нәрсә булыр, нәрсә булыр дип көтәбез. Ә монда хикәя булсынмы ул, повесть булсынмы, ул рәхәт булып, теге җанга дәва булып тәмамлана торган әсәрләр. Менә шундый иҗат гомерегез Озын булсын, Гөлнур апа. Алай булмас иде, Гөлназ. Ул бит менә әдәби марафонда минем әсәрләремне бик күп, йөзләгән, меңләгән укучылар куеп бара. Менә 300 язучы санала инде безнең Язучылар берлегендә. Шунда җиденче урынга куйганнар ие мине, иҗатым буенча. Мин бит инде әле кайчан гына Язучылар союзына, берлегенә алынган кеше. Гомер буе укыттым, 34 ел шулай бит. Ә менә бу укучыларымны мин бит иҗатым белән алдый алмыйм. Алар мине шулай күтәргән икән, зур иттереп, кабул иткәннәр икән, зур язучы иттереп, минем начар язарга хакым юк. Дөрес әйтәсең, Гөлнар апа. Гөлнар апа, сез Татарстанның атказанган мәктәбе укытучысы. Әйе. Менә 34 ел гомерне балаларга белем бирүгә багышлагансыз. Татар теле серләренә, татар әдәбиятының матур әсәрләрен укучыларыгызга җиткергәнсез. Мин моңа иманым камил, чөнки укучыларыгыз сезне хөрмәтләп киләләр икән, Бәйрәмнәр саен котлыйлар икән, укытучы өчен аннан да зур бүләк юк инде ул. Гөлназ, алай булмыйча хәл дә юк бит. Мин бит шул укучыларым белән дәрестә иҗат иткән әсәрләрем дә бик күп. Менә дәрестә мин иҗат итә башлыйм, балаларга эш бирәм, бергәләп, балалар, мин тиз генә бер хикәяне башлыйм. Шуннан укыйм хикәяне. Ә сез ничек дәвам итәр идегез? Бу геройның язмышы ничек бетәр иде? Менә шулай язылган әсәрләрем, хикәяләрем күп минем. Һәм үзе шул хикәягә кереп киткән укучы укый да укый бит инде ул минем иҗатымны. Әлбәттә. Әлбәттә, Гөлнур апай, менә ә укытучылык сезгә иҗатка комачауламадымы? Ул да бик зур хезмәт, укытучы бик зур Бик хезмәт зур инде. хезмәт. Менә мин бит инде 82, 1982 елны Казан дәүләт университетын бетергәч, шушы Буа ягына ирем алып кайтып калдырды. Үзе армиягә китеп барды, ике ел хезмәт итте. Шушы арада Иң беренче мин иң авыр вакытларымда укытучының менә бәйләнәме дигәннән, шушы ерак авылга, җиде километрлы авылга йөреп эшләдем мин, 40 Садак дигән Буа районында. Һәр көнне иртә белән биштә чыгып китә идем, җырлап барам, җырлап кайтам. Бәхет кошын кемнәр күрде икән? Кемнәр тотты аның канатын? Шул бәхетне гомер буе куып, Кулларымны мең кат канаттым. Тоттырдымы очты биек биек Күкләрнең дә җиде катына Мин дә очтым шул бәхетне эзләп Тик бәхетле булу хакына Бәхет кошы нинди илләрдә син? Кай якларда оя өлгерттең? Өметләр сөйгән бик күпләрне Өмет биреп кабат терелттең. Тоттырдымы очты биек биек Күкләрнең дә җиде катына Мин дә очтым шул бәхетне эзләп Тик бәхетле булу хакына. Менә укытучылык хезмәтем белән минем язучылык, шагыйрәлек хезмәтем бергә үрелеп барды. Бер-берсенә алар комачау итмәде, канат кына булды. Ике як фәрештәм шикелле. Укытучылык эшемдә иҗат итеп җибәрә идем, дәресләремә, мастер-классларга, укучыларымны күрсәтә торган бәйгеләргә кирәк булды. Ә инде язучылык һөнәремдә мин мәктәп тормышын, укытучылар тормышын, алар язмышын чагылдырган әсәрләр иҗат иттем. Шуңа күрә алар ике канатым минем. Гөлнур апа, менә язучылык, әсәр, ул бит инде сезнең шигырьләрегез аерым бер. Хикәяләрегез, повестьларыгыз аерым бер. Алар икесе дә менә зур тармак һәм сез шуның икесен дә бергә колачлый алган язучы. Сез шагыйрь дә, шагыйрә дә, сез язучы да. Кайсына рәхәтрәк кереп китәргә? Ә ул күңел халәтенә карый, Гөлназ. Менә ул бит шигырьне кыска гына вакытта да, менә мин гадәттә иң беренче элеккеге шигырьләремне ике сыер асрыйм, өч бозау асрыйбыз шулай бит, ирем мәктәп директоры, сарыклар, кош-кортлар, балалар кечкенә генә. Анда минем озак зур әсәр язып утырырга вакытым юк. Тиз-тиз генә үзем сепарат әйләндерәм, кул сепараты. Җанында шунда гәзиткә сулагай бит мин. Сул кул белән шигырь куплетлары язып куям. Мәсәлән, менә Язмыш җыры шулай туды минем, Габделфәт җырлый торган клип бит ул. Тәслимә Низами белән. Аннары соң бик матур җырларыбыз шушылай авылда язылган җырлардан менә Син синне әйттем инде. Әнием дигән җыр, көен дә үзем дә язган ием шигырен дә. Анда менә Шигырьгә кыска вакыт, анда конкрет вакыт бүленеп бирелә. Ә проза әсәрләренә мин соңрак тотындым, 2012 нче, унөченче елларда тотындым. Чөнки ул чорда инде мин бераз инде укытучылык куәсен инде күтәрәсен күтәргән, хезмәтемне күрсәтә алган һәм бу чорда мин язучы буларак үземне күрсәтә алдым. Менә Язучылар берлегенә дә шушы хикәяләрем белән. Ә иң мөһиме, иң кызыгы шул, Союзга кабул иткәндә менә. Ничәнче елда бу, Гөлнар апа? Уникенче елда. Иң кызыгы шул, Тәлгать абый Галиуллин комиссия рәисе, Язучылар берлегенә алырга. Кайнанасын мактап язган беренче шагыйрәне күрәм, диде ул. Һәм берсүзсез мин кабул итергә дип кул куям моңа, диде. Менә шулай инде тормыш Шушылай чынбарлыктан туган әсәрләр. Гөлнар апа, менә сез дини әсәрләр дә язасыз бит. Сезгә нәрсә ярдәмгә килә? Гөлназ, менә иң беренче чираттан безнең нәселебездә, мин өйрәнгән ием нәселнең менә шәҗәрәләрен дә бит, нәсел шәҗәрәсен. Анда безнең бик күп муллалар. Утызга якын мулла булган нәселебездә. Минем унҗиденче елда гасырдан тотынган менә шәҗәрәм. Моны кем туплады, Гөлнур апа? Монда миңа хәтле тупланган бабам, әбием, аларның гарәпчә язылган истәлекләре, шулар буенча да архивтан да алдым материаллар. Менә монда өч меңгә якын кеше барлыгы. Сөбханалла. Әле өстәп, өстәлеп бара бит инде алар. Анда мин аңлашылырлык булсын өчен Шул элеккеге имланы да бирә бардым инде университетта үткән чорны. Һәм шәҗәрәнең үзен инде әнә хәзерге вариантта да күрсәтә бардым. Белгәннәрен инде еллары белән куя бардым. Бусы бер. Икенчедән, минем нәселебездә бөтенесе шушы әбиләрем, әни җагыннан да, әтием җагыннан да укый торган булганнар, остабикәләр. Шуңа күрә һәм хәтта менә минем менә яна торган 200 еллык тәсбихем бар монда. Ул тәсбихем менә дисбе. Ул дисбе мирас булып килә безнең. Менә миңа ул әниемнән мирас булып килде. Әниемә аның әнисеннән Шәмсенур дәү әнидән, аңа сукыр Шәмсезоха дәү әнидән, аңа үзенең әнисе Миңсылу дәү әнидән, аңа инде үзенең әнисе Гөлсылу дәү әнидән килгән. Менә ул биш буынны берләштергән. Ә мин инде мирас итеп калдырачакмын аны әманәт кызыма. Менә ул хатын-кыз ягыннан бүләк булып бара торган, яна торган дисбе. Бик Мин затлы, моны бик кадерле бик мирас. кадерле бүләк, бер, икенчедән, сихри көче бар дип уйлыйм. Менә бу дини әсәрләрне язган вакытта минем Күз яше ачы була дигән дини повестем бар, Бәхет кошы китабына керде. Мин аны кулга чорнап куям да, бу кулыма, сул кулыма, мин сулагай булгач, сул яктан энергия күбрәк алам, агачлардан да, тормыштан да. Һәм үз алдына шушылай язу кемдер колагыма әйтеп торган кебек, мин берни уйламыйча язам, язам да чыгып китәм. Дәвамын уйлап йөрмим мин. Кереп утырам яңадан, тәсбихны урыйм кулга, Тагын дәвам итәм әсәрне. Менә шулай язылды. Мин аны сөйләгәнем бар, укучыларга да, аннары соң китап презентацияләрендә дә. Аннары дини әсәрләрдән һәрвакытта да бөтен бүлмәдә игътибар иткән булсагыз, Коръәннәр тора безнең. Ничектер ул менә күңелгә. Аннары соң һәрбер, менә монда да бар, шамаилләр тора ишек башларында. Аннары Кол Шәриф мәчетенең азанын мин җомга көннәрендә һәрвакыт куеп алам. Теге үзем йортта бит инде азан әйтүче булырга тиеш кемдер, әйе бит. Шуңа күрә намазга әле мин басмаган, киләчәктә басырга насыйп булсын, ә менә аны бүлмәләрне шушылай дини яктан эшкәртеп алам дип әйтәсем килә. Гөлнур апа, барысына да вакыт каян таба аласыз? Әле сезнең бит эш моның белән генә бетмәгән. Әле бетми, Гөлназ. Әле минем иң зур эшем, мин Буага килгәч әйткәннәр ие, син менә нәрсә белән күрсәтә аласың инде, чеп-чи рус мәктәбенә килдем, Луначарский исемендәге. Анда бер авыз сүз татарча сөйләшергә ярамый иде. Килеп кердем, завуч, национальный завуч, милли тәрбия завучы иттереп куйдылар. Мин, мәйтәм, музей ясыйм. Чөнки аңа хәтле эшләгән мәктәпләрдә бөтенесен дә ирем белән музей ясадык. Янтуганда да, Ташкичүдә дә ясаган идек, 40 Садакта да. Һәм монда шушылай менә килгәчтен иң беренче эшемне музейдан башладым мин. Ренат Харис исемендәге музейдан. Чөнки ул шагыйрь, Безнең яктан чыккан, безнең мәктәптә укыган һәм инде шушы сәләтле шәхеснең, күпкырлы талантның мин күрсәтәсем килде якташларга гына түгел, республика, Рәсәйгә. Бүгенге көндә бу Буа шәһәренең бренды булып тора. Әлбәттә. Рәсәй Федерациясенең статусын алды ул. Анда инде өч меңгә якын экспонатлар җыелды, тупланды һәм иң шатлыклысы, монда Минем иҗатыма, минем эшчәнлегемә караганда Яшәү яме дигән проект туплады укытучылар. Минем бөтен әйберем анда, чиккән әйберләрем, теккән әйберләрем, язган әйберләрем мәктәбемә бүләк итеп калдырдым. Һәм инде 25 картинамны да. Мин бит рәсем дә ясыйм әле. Ага, бу бер булганнан була, Гөлнур апа, син Холга күз шушылай генә тимәсен. ике яклап, иртә белән Азатны эшкә озатам, дүрттә тора идем инде мин, биштә аны озатам. Бер сәгать рәсемгә бирә идем вакытны, алтыга хәтле ясыйм. Шуларны мин мәктәпкә бүләк итеп калдырдым, 25 картина. Гөлнур апа, син мәктәптә укыганда бит әле төрле укулар үткәргәнсең. Әйе, анысы инде әйтеп бә бетерә торган түгел. Әле менә иң зур үземнең, ничек дип әйтим инде, шатлыгым, хезмәтемнең зур нәтиҗәсе, өлеше район өчен, республика өчен Шәҗәрәләр нәсел агачы дигән. Татар дөньясы өчен дип тә. Татар дөньясы өчен. Чөнки каян гына килмәделәр, Мари Эл, Оренбург өлкәсе, Тулыдан хәтле килделәр шулай бит. Бик күп, бик күп җирләрдән. Без аны төбәкара иттереп үткәрә идек. Бөтен татар дөньясы өчен. Һәм соңгы елларда, быел инде менә 2013 тә үткәрә башлаган идем мин аны. Хәзер инде минем эшемне дәвам итә коллегаларым. Мәктәптәге укучылар, аннары соң Вахит Хаков укуларын үткәрә идек, Вахит абый якташыбыз бит инде, Кузьминнеке. Һәм Ринат абыйның иҗатын инде популярлаштыру өчен Киләчәге бар милләтбез, шәхесләргә бай милләтбез дигән Рәсәй күләмендә, республика күләмендә дә фәнни-гамәли укулар, практик укулар. Ансы инде хәзер өч телдә бара. Гөлнур апа, менә сезгә Республикабыз иҗатыгызга да, хезмәтегезгә дә зур югары бәя биргән дип әйтәсем килә минем, әй бит. Әгәр дә иҗат итеп, әгәр дә аны күрмәсәләр, укучы укымаса, аның рәхәте дә, кызыгы да булмаган булыр иде. Һәм инде менә шушы әсәрләрегезгә районыгыз да биргән, үзеңнең туган район Апас районында матур, яхшы, Менә кыйммәтле бүләге искитмәле бар шуны бит. күрсәтим әле, Күрсәтегез әле, Гөлнур Гөлназ. апа. Искитмәле, менә үткән елны зурлап чакырып, район башлыклары янына бит әле чыгарып бастырдылар. Бөтен Апас районы башлыклары белән бер рәттән. Апас районыннан чыккан язучы шагыйрәбез дип 90 еллыкка багышланган шушы медальне бирделәр. Бик кадерле медаль. Мин аны тагып кайткачтын да әле бабайга да әйдә мәйтәм чәйгә салып эчик әле шушы медальнең ниен. Бу бит бик кадерле. Туган җир, туган җире язучыны, шагыйрәне әгәр дә бүләкләп китә икән, билгеләп китә икән, бу иң зур бүләк. Аннан күп инде алар медальләр, значоклар дигән кебек. Аннары соң мәгариф отличнигы күкрәк билгесе дә булды минем. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дә, үзебезнең Татарстан президентыбызның рәхмәт хатын да бирделәр. Ул бит һәрберсе алар хезмәт белән яуланган грас. Һәрберсе кадерле. Һәрберсе кадерле, чөнки күбесе республика конкурсларында катнаша идем мин. Аннары соң Нинең, менә Рөстәм Нургалиевичның рәхмәт хатын бирделәр минем республикада иң инновацион дәрес үрнәгендә беренче урын алганыем. Менә бит. Менә шуңа күрә анда өч көн ярыштык шулай, вуз студентларына дәресләр бирдек, ноутбук бүләк иттеләр һәм менә шушы рәхмәт хатын инде алдым президентыбызның. Ә әсәрләргә килгәндә инде, алар Ничә китабыгыз бүгенге көндә, Гөлнара апа? Сигез китап, ну, языла өч китабым хәзер. Берсен иремә багышлап язып ятам, аның тормышыннан мин язмасам, кем языр? Аның миннән дә күп белүче кеше юк, шулай бит, 38 ел булды менә безнең өйләнешкәнебезгә. Аннары соң минем 1899 нчы елда салган йортлары тора торган бабам бар. Болын балыкчыныкы Ибәтулла дигән, Ташчы Ибәтулла, аның турында, аның инде 12 бүлеген бетердем. Һәм өченче китабым инде, яңа әсәрләрдән анда 13 проза әсәре. Менә шулай өч китап берьюлы. Кайсына илһамым төшә, шунысын тотынып эшләп китәм. Шуны дәвам итәргә була инде, Гөлнур апай? Була. Шуны әле менә бакча эшләре беткәч, аларның өчесенә бергә утырам инде мин. Алла боерса. Алла бирса, Алла Моның өчен бирса. Ходай Тәгалә гомер бирсен дә, сәламәтлек кенә бирсен, Гөлнур апа. Әле бит бабаем да аңлый аны менә язуымның. Шунда җанымда сабыр гына көтеп утырып тора бит ул. Менә бит. Менә ул, ул булмаса, ул миңа муза бирә. Сөйләшмәсә дә, җөрмәсә дә, инде биш ел бит, ул миңа муза бирә, чыганак бирә шушы иҗатка. Ярдәм ничектер, иптәшлек сәләте бирә ул миңа. Гөлнур апай, менә шулай берегезне-берегез кадерен белеп яшәргә язсын. Рәхмәт, җаным, рәхмәт. Озын гомерләр, иң мөһиме Рәхмәт. шул. Гөлназ, менә бик матур бер экспонат күрсәтәсем килә, бүләк күрсәтәсем килә, ул минем шәхси туграм. Моны менә күренекле хәттат дип әйтим инде шулай бит, шәмаиллар остасы, тугралар язу остасы Нәҗип ага Нәккаш эшләгәние. Ә без аның белән каян таныш? Университет елларыннан Әдәби сүз дигән газета чыгардык без. Мин анда алмаш редактор, мөхәррир булдым. Ул Студент еллары инде бу. Студент елларында. Һәм инде ул менә Ринат абый Харис бүләккә кирәк иде шушындый. Әй, мин аны Гөлнурны беләм бит, дип, миңа кирәкми аның турында язырга. Мин аның кем икәнен, нинди икәнен беләм, дип, менә шушындый минем хыялый дөньям, тормышчан дөньям, җырлы дөньям, моңлы дөньямны күрсәткән туграмны эшләп бирде ул. Искиткеч. Бик матур, бик матур Бик матур эшләнгән. Әйе. эшләнгән. Затлы Монда эшләнгән. Үзең ашап тора гөлнар. Хыялыем да күренә монда, дингә кагылышлы Әйе. догалар укуым да күренә. Догалар дигәннән, мин бит кич белән дога укымыйча ятмыйм. Шушы иремне карарга, тормышны тартырга, китапларны язырга Ходаем көч бир инде дим дә, догаларымны укып китәм. Менә бит Менә Гөлнар апа. ул бит инде туграда чагылган шул. Әлбәттә. Гөлнур апа, шундый матур, шундый рәхәт, шундый җылы очрашу булды бүген. Менә Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән, Татар дөньясы исеменнән чын күңелдән, Татарлар газетасы исеменнән чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Менә киләчәктә дә гомерегез озын, иҗатыгыз озын, менә тормыш юлыгыз бай һәм мәгънәле, бәрәкәтле булсын. Без сезгә шуны телибез. Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән кечкенә генә сезгә бүләк алып килдек. Менә бу Татар дөньясы китабы. Сез татар дөньясына яхшы таныш шагыйрә һәм язучы, һәм менә киләчәктә шушы китап сезгә өстәл китабы булып, ярдәмлек тә булсын Амин, дигән теләктә амин, торабыз Гөлназ. без. Безнең бит китапханәбез 3000 нән артык китабыбыз бар. Менә. Бик яратабыз, үзебез дә, балалар да. Менә бу инде анда иң лаеклы урынын алыр дип Алла уйлыйм. бирсә. Аннан соң, Гөлнур апа, менә, Алла бирса, киләсе елга 1100 була шушы Идел буенда ислам дине кабул ителгәнгә. Бу безнең Ак мәчетебез Болгардагы. Менә шушы картина сезнең өегездә лаеклы урынын табар дип ышанабыз без. Анда догалар да язылган. Искиткеч. Менә шушы сезгә сәламәтлек, бәхет, бәрәкәт теләп Амин, торсын. амин, амин. Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән матур гына, кечкенә генә истәлек сезгә. Искиткеч. Ак мәчет турында минем язган шигырьләрем дә бар. Бәлки, яңанча әле җыр да булып китәр, кем Әлбәттә, белә, менә шулай бит. яңа җыр көтәбез алайса. Әйе, әйе. Бүләк белән инде тотып тор әле, Гөлназ. Бүләк белән Менә шунда куеп. Бүләккә бүләк тиеш. Мин инде менә яңа чыккан Саф чишмә дигән китабымны бүләк итәм. Анда Саф чишмә дигән әсәр республика конкурсында беренче урын алган ие. Иң шифалы куллар конкурсында. Менә укырсыз, анда җырларым да бар, композиторлар да, рәсемнәре дә, бөтенесе бар. Һәм, әлбәттә инде, ничек җырлый торган кешедән 62 җырымнан торган Бәхетле бул дигән җыентыгым китабы да бар монда, Рәхмәт, җырларым Гөлнур да апа. бар. Рәхмәт. Исән-сау булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Бүгенге сәяхәтебезне тәмамлыйбыз, дуслар. Бүген безнең Дөнья студиясенең кунагы, Татарстанның атказанган укытучысы, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, Гомәр Тлумбай исемендәге, Каюм Насыйри исемендәге премияләр лауреаты, безнең яраткан шагыйрәбез, язучыбыз Гөлнур Хәлил кызы Айзат булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.